ишекләрен бары тик яхшы хәбәрләр генә кага. Мин шибәрмен, акыллымын, талантлымын. Барысы да мине ярата. Бүген очраган һәр кеше белән мин мөлаим һәм игътибарлы булармын. Минем тирә-ягымда бары тик матур күңелле, изге ниятле кешеләр. Мин дусларымны бик яратам һәм хөрмәт итәм. Минем акылымда бары позитив, уңай халәтле уйлар. Мин якыннарыма ярдәм итәргә тырышам. Бу миңа сәламәтлек һәм күңел киеренкелеге бүләк итә. Кәефемне күтәрә. Кая гына барсам да, мине һәр вакыт ихлас елмаеп, хөрмәт белән каршы алалар. Үземне яхшы хис итү минем тәнемнең табигый хәле. Мин үземне яхшы хис итәм. Мин бәхетлемен. Һәм мин тормыш белән гармонияда яшим. Минем тормышымда мәхәббәт булган өчен мин бик рәхмәтлемен. Ул һәр сулышта, чыкның һәр тамчысында, кояш нурларында, һәр бер елмаюда тоеладыр. Мин бәхетемә мәхәббәт сызган юлдан барам. Иске тискәре уй фикерләрем мине шикләми. Минем тормышта тискәре хис-тойгыларга урын юк. Мин ничек бармын, шулай камилмен. Мин үз интуицияма ышанам. Мәхәббәт минем яшәү мәгънәсенә ям өстәүче илаһи көч. Мин үземне хөрмәт итәм. Һәм бары тик хәерле мөнәсәбәтләр белән эш итәм. Тирәк кешеләрем миңа яхшы мөнәсәбәттә. Мин бер кемгә дә, бер нәрсәдә расларга тиеш түгел. Мин бу тормышка мәхәббәт дәрьясыннан килдем. Мәхәббәт дөньядагы бар ишекләрне дә ачадыр. Мин табигать белән гармонияда яшим. Мин яңа тәкъдимнәргә ачык